Яны Сапинаға 19 яш, ул Луганский шәһәреннән, андагы мәдәният күллиятендә читтән торып укый. Җырчы булырга хыяллана, монда килгәч үзе яшәгән Ливадия шифаханәсенә официант булып урнашкан. Нам предложили работу здесь. Безгә монда эш тәкъдим иттеләр, ризалаштым. Эшкә йөрергә дә уңайлы, торган урыннан 3 минутта урнашкан. Приходишь с утра, выходишь там за 3 минуты до начала рабочего дня. 6 месяцев вы не оплачиваете за жилье. А у вас общежитие, да? Да, общежитие. Күченергә мәҗбүр булучылар өчен шифаханәдә вакансияләр ярминкәсе эшли. Бүген Казанның 9 предприятиесе инженер, машина йөртүче, тегүче, пешекчеләр эзли. 100дән артык вакансия тәкъдим итәләр. КМПО, Метроэлектротранс кебек оешмаларда торак мәсьәләсен чишәргә дә булышырга әзерләр. Башка ташламалар да бар. Безнең илдә эшләр өчен кирәк патент. Ул патент ай сайын түләнә. Татарстанда аның бәясе әлеге вакытта 4800 сум. Белгәнемчә, без аны һәр ай түлибез үзебезнең тегүчеләргә, әлбәттә. Сергей Ханча Мариупольдән. Өйе йорт хайваннарда янып беткән, яңа тормыш башларга җыена. Казан моның өчен менә дигән урын ди ул. Мариупольдә такси йөрткән, төзүче булып эшләгән. Мне как раз приглянулось. Миңа оптика җепселәре буенча инженер эше бик ошады. Мариупольдә яшәгәндә бераз телекоммуникациялар өлкәсендә эшләгән идем. Яхшы вакансия, хезмәт хакы да канәгатьләндерә. Хорошую профессию с хорошим заработной платой. Татьяна Шунга Татарстанга 3 баласы һәм ире белән килә. Украинадагы зур предприятие Азовсталь металлургия комбинатында эшләгән. Ташлап китү авыр булды ди ул. Ләкин Казанга килгәч, алга таба барсы яхшы булачагына инана. Балаларын мәктәпкә һәм балалар бакчасына урнаштырганнар. Мы как бы не планируем уезжать отсюда. Без Казанда калырга телибез, монда эш табып, яңа тормыш башларга ният бар. Хәзер барыбыз да эш эзли. Ирем гомер буе машина йөртүче булып эшләде. Эш тапты да хәзер машина таныклыгын алмаштырырга китте. Как бы он тоже уже побежал за водительскими правами. Бүген мондый ярминкәләр күченеп килергә мәҗбүр булучылар вакытлыча торган тагын 4 шифаханәдә узды. Алар даими оештырылачак. Динәк Самдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.